Кадерле Татарстанлылар, хөрмәтле мөслимлеләр. Мөслим муниципаль район советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үз исеменнән сезне чын күңелдән яңа 2024 ел белән тәбрик итәм. 2023 ел укытучы һәм остаз елы, шулай ук милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы дип игълан ителде. Ел дәвамында без укытучы һәм остаз ролен данлаучы күп төрле чаралар үткәрдек. Бүген тагын бер кат барлык педагогларга һәм тармак ветераннарына зур рәхмәт сүзләре әйтәсем килә. Милли мәдәниятләр һәм традициялар елына багышланган чаралар да бик якты һәм матур килеп чыкты. Без Мөслим районында булган дуслык һәм үзара хөрмәт атмосферасы белән горурланабыз. Районыбыз халкының милли бәйрәмнәрен бергәләп билгеләп үтәбез һәм шунысы игътибарга лаек. Быел кайбер өлкән буын гына хәтерли торган милли гореф-гадәтләр яңадан торгызылды. Гомумән алганда, агымдагы елда күп эш башкарылды. Президентыбыз Владимир Владимирович Путин башлап җибәргән милли проектлар һәм Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиевич хуплаган төбәк программалары ярдәмендә районда яңа объектлар, юллар төзелә, мәктәпләргә, хастаханәләргә, спорт һәм мәдәният учреждениеларына капиталь ремонт ясала һәм яңа җиһазлар кайта. Акчалата әйткәндә, төзелеш эшләренең гомуми күләме 800 миллион сумнан артып китте. Агымдагы елда ремонтланган мөһим объектлар арасында Мизгел яшьләр үзәген һәм Урман иле стационар сәламәтләндерү лагерен ремонтлауны билгеләп үтәсе килә. Бу объектлар заманча сыйфат алды һәм һичшиксез балаларыбыз, яшьләребезнең аралашу һәм үсеш урыны булачак. Моннан тыш, Мөслим авылы халкы өчен яңа микрорайоннарның 11 урамына асфальт салу зур вакыйга булды. Экономикага килгәндә, Агромастер компаниясе тотрыклы җитештерүен һәм үсешен дәвам итә. Безнең башка эшкуарларда, авыл хуҗалыгы оешмалары һәм үз мәшгульләрдә үсә. Моның барысы нәтиҗәсендә эшсезлек дәрәҗәсе соңгы елларда минималь дәрәҗәгә кадәр килде һәм 0,2% тәшкил итте. Бу ел патриотизм, ватанга мәхәббәт һәм сугышчыларыбызның батырлыгы идеясы тирәсендә туплану һәм берләшү елы булды. Бөтен район белән без геройларыбызга, шулай ук Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләрендә яшәүчеләргә гуманитар ярдәм җыеп җибәреп торабыз. Без яу кырындагы ир-егетләребез белән горурланабыз һәм ватанны саклаучыларны тәрбияләгән әти-әниләренә, туганнарына һәм аларның гаиләләренә зур рәхмәт сүзләре әйтәбез. Җиңү безнең якта булачак. Бергә без зур көч. Нәтиҗә итеп, хөрмәтле Татарстанлылар, Мөслим районында яшәүчеләр, сезнең хезмәтегез, республикабыз, районыбыз үсеше өчен башкарган игелекле эшләрегез өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә чын күңелдән нык сәламәтлек, эшегездә уңышлар һәм мәхәббәт телим. Яңа киләсе 2024 ел бәхет алып килсен. Бәйрәм белән, кадерле дуслар. Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесын карыйсыз, район күләм вакыйгалар белән сезне мин Римма Абзалова таныштырырмын бүгенге чыгарылышта. Чыршы басып торчы Мөслим түрендә бу атнада үзәк чыршыны ачу тантанасы булды. Гаиләләребез имин, үйләребез имин булсын, балаларыбыз бәхетле булсыннар. Балаларга бәйрәм бүләге, мобилизованныйларның балаларын Кыш бабай тәбрикләде. Бәйрәм үтәр, йортсыз калмагыз, махсус службалар иминлек кагыйдәләрен искәртә. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Яңа елга аяк басарга 2 көн вакыт калды. Бу чорда һәр кайда бәйрәм рухы хакимлек итә. Бу атнада үзәк чыршыда утлар кабында, бәйрәмдә олысы кешесе күңел ачты. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Мөслим сәнгать мәктәбе әзерләгән бәйрәм тамашасындагы геройларга кушып, балалар да, өлкәннәр дә күңел ачты. Бәйрәмгә килүчеләрне район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрик итеп, мөслимнәргә сәламәтлек, бәхет киләсе елның уңышлы булуын теләде. Җем-җем итеп балкысын, нурга төреп, җир шары. Шушы бәйрәм уңайынан бөтен райондашларны шушы якынлашып шушы бәйрәмне ихластан котлыйм, исәнлек, саулык булсын, иминлек һәм балаларыбызның бик тиздән инде менә 30 декабрьдән көтеп алган кеше каникуллар, аларга да ширекләрне матур итеп тегәлләп, көч җыеп, энергия туплап, киләсе елга шат күңел белән килергә булсын иде.
К этому празднику мы готовились уже, конечно же, давно. Все ждут этот праздник, замечательный Новый год. Вера в чудо, волшебство какое-то. Желаю всем жителям Муслюмова прекрасного волшебного праздника. Болашақның иң матур бәйрәмнәренең берсе мөгаен яңа елдыр. Биредә лә тәпи китәргә өлгермәгән бәбиләр дә, сабыйларын җитәкләп торган әниләр дә, оныклары белән бәйрәм тамашасы карага килгән әбиләр дә бар иде. Бүген бәйрәмчә һава торышлар шундый рәхәт, бөтен кешеләр шатлык, бәхет. Минем әйтәсем килә, менә бу бәхет гомерлек булсын, дөньялар тынычлансын иде. Тизрәк, алар исән сайланып кайтсыннар. Бөтен теләгебез шул инде безнең хәзер. Гаиләләребез имин, үйләребез имин булсын, балаларыбыз бәхетле булсыннар. Яңа ел белән котлыйбыз. Без тылсым ансамбле. Без яңа чарабызны җырлыйбыз. Безнең укытучыбыз Ләлә Фисымова. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәмгә килүчеләр Кыш бабай һәм Кар кызы катнашында яңа ел әкияте карады. Бәйрәм чарасын 2024 елның символы булган аждаһа, күпләргә таныш булган әкият персонажлары да бизәде. Шыр-шутларын кабызган мизгелдә һәркемнең күңелендә яңа елга якты өметләр генә кабынгандыр. Балалар Кыш бабайга ятлап килгән шигырьләрен сөйләделәр, җырларын җырладылар, биеделәр. Үзәк чыршы мәйданы балаларның шат авазына күмелеп, балкып һәм гөрләп торды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яңа ел бәйрәмен балалар да, өлкәннәр дә дулкынланып көтә. Балалар Кыш бабай һәм Кар кызын күрү, алардан бүләк алу теләге белән яши. Район башлыгының чыршы бәйрәменә килгән балалар шулай дип белдерде. Бәйрәмнән Фәридә Гайнетдинова репортажы. Район мәдәният йорты фойесі бу көнне балаларның шат көлүләре, бәхетле елмаюлары белән тулган иде. Район башлыгы чыршы бәйрәменә бүгенге көндә илебез тынычлыгын яклап махсус хәрби зонада хезмәт итүче егетләребезнең һәм социаль яклауга мохтаҗ булган гаиләләрнең балалары чакырылган иде. 400-гә якын бала бу көнне Кыш бабай һәм Кар кызының күчтәнешләрендә кабул иттеләр. Ничек кенә булмасын, балалар алар безнең шатлыгыбыз да, бәхетебез дә шулар. Шуңа күрә бик шатланып менә шундый бик матур бәйрәм аларга оештырдык. Представление, әкият, аларны бергәләп кул чабып, Кар кызын уятырга тырышалар. Алар менә шундый интерактив тибезендә катнашалар спектакльнең барышында. Бик алар өчен сөйләп утырам. Ничек инде балаларның ни булмаска канәгать булмакчылар. Безнең балаларыбыз иң әйбәт балалар дөньяда. Балаларны район башлыгы Альберт Хуҗин да кутладык. Котлаулардан соң алар район мәдәният йорты үз эшчәннәре көче белән әзерләнгән яңа ел могҗизасы дип исемләнгән театральләштерелгән тамашаны да карадылар. Төрле әкият геройлары белән бергә шатландылар, алар белән бергә борчылдылар. Кыш бабай һәм Кар кызына ярдәм итү юлларын да эзләде балалар. Шушы зур бәйрәмгә безне чакыруыгызга бик зур рәхмәт. Балалар өчен инде ул яңа ел һәрвакытта улы бәйрәм, бигрәк тә аның яңа ел күчтәнәшен алар бик тә көтеп алалар. Минем өчен бу бик көтеп алынган бәйрәм. Бу ел минем бик авыр үтте дисәк дә була. Абый сугышлары булды. Шуның өчен безне чакырдылар. Шул абый монда булганга бүләк бирергә чакырдылар. Яңа ел бәйрәменә инде без шушы РТКга елда киләбез. Рәхмәт шушындай күп балалы гаиләләрне искә алып, яңа ел күчтәнәчләре тапшырган өчен барлык райондашларны да киләсе яңа еллар белән тәбрик итәм. Яңа ел могҗизасына тиң булган бәйрәм чарасы һәр бала күңеленә хуш килде. Кулларына бәйрәм күчтәнәше тоткан балалар кайтыр юлга чыкканда да әкият геройлары хакында берсен-берсе уздырып, хисләре белән уртаклаша иделәр. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Алда бәйрәм һәм яллар көтә. Бәйрәм кәефе бозылмасын өчен иминлекне тәэмин итү мөһим. Бәйрәм чорында янгын куркынычы арта. Гирляндалар, утлар белән бизәү электроүткәргечләрдә көчәнешне арттыра, шулай да күп вакыт кагыйдәләрне үтәмәү янгынга сәбәп була. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Күп җирдә пиротехника әйберләре тиешле сертификатлардан башка гына сатыла, кайберләренең куллану вакыты чыккан, аларны саклау кагыйдәләре үтәлми. Пиротехника әйберләре артык дымлы урында саклана икән, аның сыйфаты бетте дигән сүз. В преддверии новогодних праздников с указанием постановления Кабинета министров с 25 декабря 2023 года по 8 января 2024 года будет установлен особый противопожарный режим. В этот период будут проводиться межведомственные рейды сотрудников правоохранительных органов. Будет проводиться также операции жилища. Детям в период проведения новогодних каникул требуется соблюдать правила противопожарного режима, не играть со спичками, с пиротехникой, 1, 2, 3 класса опасности, без взрослых.
Нигене дисең дә кышкы бәйрәмнәрне гирляндалар кебек бер генә әйбердә бизәми. Бәйрәм кәефе бозылмасын өчен куркынычсызлык кагыйдәләрен белеп тору зыянга булмас. Яңа ел вакытында күп кенә гирляндалар, җылыткычларны кушалар. Шуңа күрә мөслим халкына әйтәсе килгәне, сак булсыннар, әти-әниләренә әйтәсе килә инде. Балаларны өйдә калдырганда шырпы белән, газ белән уйнаган мәсьәләсендә кичкенә булса да инструктаж үткәрсеннәр, чтобы үзләре генә калып кабызып уйнамасыннар дип әйтәсе килә ут белән инде. Белгечләр кисәтә, билгесез маркалы электр гирляндаларын сатып алырга ашыкмагыз. Йорттан чыгып киткәндә йоклар алдыннан гирляндаларны сүндерергә онытмагыз. Балалар да чыршыдагы уенчык электр гирляндалары белән уйнарга ярата. Әти-әниләр балаларга гирляндаларның уенчык түгел икәнен аңлатсыннар иде. Гирляндаларга, елкаларга килгәндә инде мотор иттереп хәзер егетләр куеп бетерәләр, безопасность мәсьәләсеннән анда инде балаларга бары да җиткерергә кирәк. Менә гирлянда җирләрендә уйнап йөрмәскә. Чөнки ток сугу моментлары тоже бар. Янгын сөндерү бүлеге хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, гирляндалар белән бизәлгән чыршыны тәрәзә пәрдәләренә якын куярга ярамый. Тәүлек әйләнәсе янып сүнеп утырган чыршы утлары шулай ук бина эчендә зур куркыныч тудыра. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбызның имам хатиблары ой сайын авыл мәчетләрендә очрашулар үткәрә. Шундый очрашу бу атнада Симәк мәчетендә узды. Симәк авылыннан Фәрида Гайнетдинова репортажы. Очрашуның быелы Симәк авыл мәчетендә узуы юкка гына түгел, чөнки быел мәчетнең эшли башлауына нәкъ 20 ел тулган. Имам хатиб хәбәр итүенчә, симәклеләр бик дини халык, намаз вакытларында да, төрле дини чараларда да актив катнашалар. Безнең бу җыелышыбыз инде тагы да безнең Симәк авыл халкы өчен сөенечле вакытка туры килә. Быел инде безнең мәчетнең ачылып эшли башлауына 20 ел тулды. Әлхәмдүлилләһи, мәчетебез инде эшләп килә. Инде әлхәмдүлилләһи, бүгенге вакытта инде безнең мәчетебездә инде 5 вакыт намаз укыйбыз. Әлхәмдүлилләһи, һәм дәресләр алып барабыз. Бу көнне Симәк авылы мәчетендә узган очрашуга барлык авылларның имам хатиблары һәм район мөхтәсибәте вәкилләре килде. Шушы җыелышларның максаты инде иң аввал безнең имамнарыбызга гыйлем бирү, белем бирү һәм шулай ук инде шушы айда эшләнгән эшләрнең нәтиҗәләрен ясап, киләсе айларга планнар кору, бигрәк инде әгәрдә бәйрәм көннәренә туры килә икән, яки инде чаралар уздырыла икән, шуларны инде барлык имамнарга да җиткезергә тырышу. Очрашларның һәр кайсында авылның җирлек башлыгы, мәчетнең имам хатибы һәм абыстайлар катнаша. Симәк авылында узган очрашуда районның имам мөхтәсибе Илгиз Сыңгатуллин, авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Рәзилә Зарипова, имам хатиб Мансур хәзрәт Харисовлар чыгыш ясады. Җирлегебездә барлыгы 4 мәчет эшләп килә. Краснояр, Ялтабаш, Симәк, Тырыш авылларында. Татар халкы юкка гына киңәшле эш таркалмас димәгән. Һәр эштә киңәшләшеп, фикерләшеп эшләү бердәм уңай нәтиҗәләргә һәм уңышларга ирешергә ярдәм итә. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр юлын йомгаклау концерты узды. 2023 ел Татарстаныбызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы буларак истә калачак. Ел дәвамында әлеге максатларда күп төрле чаралар үткәрелде. Мөслимебездә дә милли мәдәниятләрне саклау, гореф-гадәтләрне барлау һәм үсеп килүче буынга тапшыру өчен байтак күләмле эш башкарылды. Татарстаныбызда барлык милләт халыклары дус һәм тату булып, үзара аңлашып, милли мәдәниятләрне саклап, гореф-гадәтләрне хөрмәтләп яши. Татарстаныбыз шуның белән дә көчле төбәк. Мөслимебездә төрле милләт вәкилләренең дус һәм тату яшәү үрнәге булып тора. Гореф-гадәтләрне искә төшердек, матур бик күп чаралар үткәрдек, балаларга бик күп тәрбия чаралары. Чөнки тарихны белергә кирәк, үзенең тамырларны каян барган. Менә бүгенге тормышка biz нәрсә белән килеп җиттек, нәрсәбез белән аерылабыз, нәрсә безне алга үтерә. Булар барсы да гореф-гадәтләрдә, милләтебездә, мәдәниятебездә чагылыш тапкан. Кайсы гына тармакны алып карасак та, бүген аларда төрле милләт вәкилләре хезмәт куя. Районыбызда күпчелекне татарлар тәшкил итә. Шулай ук руслар, марилар да байтак җирлегебездә. Хезмәтләребез бергә һәм бердәм булган кебек, милли бәйрәмнәребез һәм гореф-гадәтләребезне дә бергә үткәрәбез, бергә билгелибез хәзер. Районыбызда шушы майдан бик күп чаралар үткәрелә. Кайсы үзебезнең бигелектән килгән тамырларыбызга, гореф-гадәтләребезне таныту һәм иң мөһиме безнең районда инде
Төрле милләт халыклары яши, халыкның һәр кайсының да гореф-гадәтен, милли традицияларын бер-беребезгә таныту, бер-беребезне хөрмәт итү максатыннан бик күп чаралар эшләнелде. Безнең ансамбльнең төзелүенә узган ел 35 ел булды инде, 35 ел буе халыкка матур итеп үзебезнең чыгышларыбызны биреп барабыз. Халык бу елда бик күп чыгышлар ясадык, район күләмендә, республика күләмендә. Жюригә, Мамадышка жюригә бардык, Зейдә Петровда катнаштык, Казанга бардык. В этом году ансамбль «Черемушки» провел десятилетие нашему ансамблю. Провели концерт. Все было очень хорошо, на высшем уровне. А сегодня в районном доме культуры проходит закрытие года национальных культур и традиций, где ансамбль «Черемушки» тоже принимает участие. Район мәдәният йортында узган бергәлектә булу фарыз безгә, гомер бакый бергә яшәргә дип исемләнгән концерт тамашада төрле милләтләрнең фольклор ансамбльләре, Мөслим тугайлары халык фольклор, Яңаусы авылының Усаккай буйлары Крешин, Марибүләр авылының Поляркас Марый, Михайловка авылының Рябинушка рус халык фольклор ансамбльләре, Русшуган авылының Черемушка вокаль ансамбле чыгыш ясадылар. Безнең халык мирасын, культурабызны үстерүдә, гореф-гадәтләрне саклауда, җылаларыбызны буыннан буынга тапшыруда халкымның өлеше һичшиксез бик зурдан. Бүген дә райондашларыбыз тарафыннан безне бик җылы каршы алып торасыз. Сәхнәдә шулай ук татар, рус һәм әрмән халкы телләрендә дә җырлар яңгырады. Мы все разные. Говорим на разных языках, поем разные песни. У каждого из нас своя народная культура, свои традиции, обычаи и обряды. Но всех нас объединяет любовь к родной земле, к родному краю, где мы родились. Biz һәр беребез үз милләтебез, туган җиребез белән горурланып, Татарстаныбыз һәм мөслимебездә яшәүбез белән шатланып яшибез. Телләребез, мәдәниятебез һәм гореф-гадәтләребез төрле булса да, теләгебез бер дуслык, татулык һәм бердәмлек һәр вакыт яшәсен. Фәрдә Ганиткинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Михайловка китапханасы мөдире Эльвира Фәсхиева амигуруми техникасында курчаклар бәйли. Ул бәйләгән кичкенә куяннар, гномнар, курчаклар бик матур. Ыстакуллар райондашыбыз турында алдагы сюжетта. Эльвира үзе дә курчак кебек сөйкемле булгангамы? Амигуруми техникасы кулланып бәйләгән курчаклары да бик матур үзенең. Карап торышка гына җиңел кебек, ә утырып эшли башласаң, сабырлык һәм тырышлык таләп итә торган эш бу. Амигуруми белән мин уже бер 10 ел шөгыльләнәм. Беренче тапкыр мин аның белән шөгыльләнә башладым бала белән больниста ятканда. Шунда күрдем дә интернетта, ВКонтактеда схемасын. Һәм шуның белән шөгыльләнә башладым. Ну, идеяларны, менә бу курчак идеяларын алдым тоже ВКонтакте группасыннан инде, анда язылган группаларга амигуруми дигән, шуннан алдым. Амигуруми түгәрәк буенча бәйләү дигәнне аңлата. Монда һәр деталь аерым-аерым түгел үзара бәйләнеп бара. Курчакларга киемнәрен дә үзе тегә. Курчаклар өчен аяк киемнәрен Эльвира интернет кибеттән кайтарта. Киләчәктә аларын да үзе эшләргә, үзе ясарга тели. Бу курчакларны бәйләй башлаганы мин быелны, именно менә шушы төрле курчакларны быелны бәйләй башладым. Где-то, наверное, майдан. Менә майдан алып, менә декабрьгә хәтлек, менә бу соңгысы декабрьдә ясалган. Декабрьгә хәтлек әле киемнәрен менә буквально, может быть, бер 2 ай элек кенә ниттем инде. Вдохновение килеп, илһам диләр миндә. Тектем инде. Мондый уенчыклар балаларга зарарсыз булу белән атышлы. Ник дигәндә акрил җибе аллергия бирми, ә уенчык эшенә холофайбер тутырыла. Эльвира бөтен буш вакытын бәйләүгә багышлый. Мәктәпнең 7нче сыйныф укучылары белән китапханәдә мастер-классларда үткәрә. Мы очень часто вяжем и многому учимся. На данный момент мы учимся технике амигуруми. И нам наглядно Эльвира Маратовна рассказывает и показывает, как плести разные, получается, куклы, техники. Каждая девушка должна уметь шить, вязать. Это очень познавательный процесс. Я хожу на вязание год. Я училась вязать недолго. Уже умею вязать кругом.
Эльвираның ойыншыклары шоян да, жонлы да, сөйкемле дә. Ойыншыкта һәр деталь әнәсеннән җибенә кадәр уйланылган. Ойыншыкны бәйләп куюгына авыр түгел, әмма аңа җон өрү һәм үзгә бер характер бирергә бөтен кеше дә сәләтле була алмый. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Римма Авзалова сезне белән сау булашам. Алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.